Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Ойш районындағы көліне кім жер белән тигезләргә маташа? Безнең инспекторлар тарафыннан хәзер административ расследование кузгатылды. Мәсьәләне Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Аршалыгыз трак кооперативлары. 130 йорт төзелергә тиешле йортлар бөтенесе барысы да төзелгән. Фатир өчен өлешләп түләү схемасын трак кооперативлары алыштыра алырмы һәм бүген Татарстанда нинди мисаллар бар? Төзелеп килүче трак кооперативы үрнәген Айзат Шаймарданов күрде. Аршада чираттагы өй туя. Ничек киң безнең кухнябыз Аллага шөкер. Ничек уңайлы. Бу юлы бәхет ачкычлары кемнәргә эләгә? Аршадан Руслан Хусынҗанов. Бизнес-план төзиләр, роботлар ясыйлар, фотога төшерәләр. Татарстанда Обилимпикс чемпионаты башланды. Анда катнашучылар белән Фәрүзә Мәҗитова аралашты. Россиядә тыелган оешма ИГИЛ тарафдарлары Татарстанда да булган. Аның шундый ячейкасын бу көннәрдә уздырган операция вакытында ФСБ, Росгвардия һәм Ичке эшләр министрлыгы вәкилләре ачыклый. Чаллыда карал сакланган яшерен урында бу төркемнең бер әгъзасын кулга алалар. Бер үк вакытта шундый 6 кеше тоткарлана, тагын 11 кеше алар тәэсиренә эләккән дип фаразлана. Алар да тикшерелә. Хокук сакчылары 18 адрес буенча эзли һәм утлы карал, сугыш кирәк-яраклары, экстремистик эштәлектәге басмалар таба. ФСБ ачыклавынча, бу эшнең башында моңа кадәр хөкем ителгән чаллы кешесе торган. Аның эшен чит илдән контрольдә тотканнар. Тыелган төркем ил күләмендә берничә чара уздырырга җыенган, шуннан соң Россиядән качып Сириядәге боевикларга кушылырга. Үз тарафларына җәлеп итү өчен яшьләр арасында да актив эш алып барган, диләр оператив хезмәтләр. Хәзер тикшерү дәвам итә. Ислам банкингы кемдер уйлаганча мәчеттә акча тарату белән бер түгел. Татарстан президенты Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендәге Ислам икътисады саммитындагы очрашуда шулай дип белдерде. Кыскача, GS дип йөртелүче форум дөньядагы хәләл индустриядә иң зур вакыйгаларның берсе. Дубайга бу көннәрдә 3000 эшмәкәр килә. Рөстәм Миңнеханов ташлеклы очрашулар үткәрде һәм Дубай ислам икътисады үсеше үзәгенең махсус бүлегенә лаек булды. Татарстан президенты форумдагы чыгышын бисмилла белән башлап, Россиядә яшәгән 20 миллионнан артык мөселманнар исеменнән сәламен җиткерде. Владимир Путин йөкләмәсе буенча Рөстәм Миңнеханов Россия ислам дөньясы стратегик төркемен җитәкли. 28 илне берләштергән әлеге оешманың максаты Россия белән ислам илләре араларын якынайту, икътисади хезмәттәшлекне арттыру. На наш взгляд, сегодня исламский мир недостаточно эффективно использует экономический потенциал и ресурсы. Сырьевая привязка остается сферой, которая создает нестабильность из-за колебаний на нефтегазовом рынке. Единственный выход – переход от продажи сырья, ее глубокой переработки и развитие высоких технологий. Бу тармакта Гарәп әмирлекләре белән дә хезмәттәшлек мөһим, шул исәптән илнең ислам финанславы тәҗрибәсен өйрәнү. Татарстан да әлеге юнәлештә актив эшли. Дубай ислам икътисадын үстерү үзәге белән без хәләл яшәү рәвеше юнәлеше буенча актив хезмәттәшлек итәбез. Бу тема быел Татарстанда үткәрелгән саммитта да күтәрелде. Һәм хезмәттәшлек тармаклары күп әле. Казан саммит Россия белән ислам илләре арасында элемтәләрне ныгыту өчен булдырыла да. Шуңа күрә Татарстан президенты Дубайга җыелган делегатларны киләсе елга Казанга чакырды. Вручается его превосходительству президенту Рустаму Миңнеханову. Дубай әмирлегенең мирас принцы Шейх Хамдан бен Мөхәммәд бен Рәшид Әл-Мәктум Татарстан президентына Islamic Economy Award премиясын тапшырды. Бизнес инициативалар һәм мөселман халкының социаль-икътисади иминлегенә зур өлеш кертүче инновацион идеяләр өчен. Соңрак ике яклы очрашуда Рөстәм Миңнеханов үз чиратында форумның югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтте. Гарәп әмирлекләренең икътисад министры Солтан бен Саид Әл-Мансури белән очрашуда Рөстәм Миңнеханов Татарстанда халыкара ислам финанслары үзәген булдыру турында хәбәр итте. Проект Россия Соклык банкы белән берлектә гамәлгә ашырыла. Теманы Ислам үсеш банкы президенты Бандар Хаджар һәм Россия Соклык банкы идарәсе рәис урынбасары Олег Ганиев белән очрашуда дәвам иттеләр. Нам нужно изменить законодательство, нам нужно изменить свое отношение к этому. Понимание наших чиновников, исламские банки где-то в мечети раздают деньги. Это глубоко ошибочно. Thomson Reuters агентлыгына биргән интервьюсында да Рөстәм Миңнеханов әлеге теманы дәвам итеп, Россиядә бу юнәлештә эш башланганын билгеләп үтте. Есть рабочая группа в Центральном банке, которая уже формирует некие те подходы, которые будут заложены в основу продвижения исламского банка в нашей стране.
Төрле темаларга багышланган пленар сессияләр махсуслашкан күргәзмә Татарстан стенды түрдә, ул Казан саммитына багышланган иде. Россия белән Дубай арасындагы хезмәттәшлекне ныгытуда да республика керткән өлешне югары бәяләделәр. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Алар робот җыеп космосны яуларга хыяллана. Бүген республикада Обилимпикс чемпионаты ачылды. Ул бик үзенчәлекле чара. Монда мөмкинлеге чикле яшьләр һөнәри осталыкта ярыша. 200-гә якын катнашучы, 25 төрле һөнәр, 3 категория, укучылар, студентлар һәм белгечләр. Бу ярышларның осталыкны гына арттырып калмыйча, катнашучыларны эшле дә итүен Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Обилимпикс чемпионаты. Быел республиканың 2 зур шәһәре Казан белән Түбән Камада уза. Оештыру өчен 4 төп мәйдан билгеләнгән. Катнашучыларны иң заманча һөнәри уку йортларында әзерлиләр. Алар WorldSkills чемпионатына әзерлек үзәкләрендә көч сынаша. Түбән Кама студентлары бу. Робот эшли, кеше күзәтеп тора. Әлеге конкурсның биреме сәнәгать оешмаларында эшне оештыру. Әнә шулай заводларда меңләгән тонналы йөкне күчерәләр. Ә бу егетләрнең хыялы завод кына түгел. Презентация про космос. Роботлар белән космосны яулап булыр иде. Онда яшәргә мөмкин. Роботлар йортлар төзи, алар җирнең иярченнәрен дә ясый алыр иде. Казанга күчәбез. Сәүдә-икътисад техникумында 8 һөнәр буенча ярышалар. Лениногорский студенты Степан Нарушев шикәр авырулы. Бүгенге ярышта ул икмәк пешерү цехы өчен китәчәк чыгымнарны саный. Описание продукта, сколько будет стоить. Мин пекарнядан күпме крем булачагын, һәр продуктның үз кыйммәтен санап, күпмегә төшәчәген язып бирергә тиеш була. Илина Баймуратова әйләнә-тирәне объектив аша күзәтә. Фоторепортер ул. Тумыштан бер күзе сукыр, икенчесен ачар күрә. Бу аңа чемпионатта катнашырга кумачауламый. Я вообще и прически люблю делать, и фотографировать. Миңа кичкенәдән иҗат итү эше күрмәгәч уңайсызлыклар да була. Шулай да мин киләчәктә үземә бер һөнәр булыр дип уйлыйм. Тегү, шигү, бәйләү, ипи салу. Казанның кеше бизнес һәм эшмәкәрлек көллиятендә 10 һөнәр буенча 40-ка якын кеше үз осталыгын санай. Мөмкинлеге чикле егет-кызлар арасында монда чемпионат 4нче тапкыр уза. Быел ул үзенчәлекле. Было 7, стало 25. Әгәр узган ел 7 юнәлеш булса, быел 25, димәк быел җиңүчеләр дә күбрәк булачак. Бездә аларны эш урыннары белән тәэмин итү мөһим. Катнашучыларны эш бирүчеләр дә күреп ала. Чемпионат кысаларында мөмкинлеге чикле егет-кызлар өчен вакансияләр ярминкәсе дә уза. Монда аларга консультация уздыралар, теге яки бу һөнәр үзләштерер өчен курсларга язылырга мөмкин. Бүгенге көндә Казанда хезмәт яшендәге инвалидларның 32% эш урыннары белән тәэмин ителгән. Обилимпикста катнашучыларның 80% эш таба. Әлеге чараның максаты да шул: инвалидларны хезмәтле һәм һөнәрле итү. Республикада җиңүчеләр Мәскәүдә Татарстан данын яклаячак. Фәризә Мәҗитова, Александр Комаров, Ринат Сафин, Евгений Лызаев, Яңа Гасыр каналы. Үз эшенең осталары төзүчеләр йортны вакытында тапшыра. Бүген Арчада 3 яңа йорт сафка кертелде. Монда фатир алу өчен кемдер программада 5 ел чиратта тора. Хәзер яңа тракта 74 гаилә яшәячәк. Бу Бөек Ватан сугышы ветераны, күпбалалы гаиләләр, социаль ипотека программасында торучылар, ятимнәр. Руслан Хисметдинов тиздән балалар бакчасының да булачагын белеп кайтты. Ничек киң безнең кухнябыз, Аллага шөкер. Ничек уңайлы. Ахуновлар үзләренең фатирларын 5 ел көткән. Хәзер 3 бүлмәле тракта яшәячәкләр. Аеруча сабыйлар шат. Гаиләдә һәркемнең үз бүлмәсе булачак. Социаль ипотека басарга булдык. 5 ел көттек. Аллага шөкер менә булды. Әйләнешкәч менә 2 балабыз, 2 малайбыз үсеп килә. Олы малай инде садикка йөри. Һәрбер кирпичнең ничек куелганнарын без бөтенесен дә карап тордык. Күңелгә ошатып шушы фатирны без инде шамалап куйган инде. Ришат Салихов фатирдагы һәр нәрсәнең төзеклеген тикшерә. Ул ятимнәргә караган программа буенча торак алу өчен 11 ел элек чиратка баса. Хәзер биредә хатыны белән яшәячәк. 41 квадрат метр монда. Бу квартирада минимальный бөтен условия бар. Газовый плиталар, бөтен нәрсә абыйлар, бөтен әйбер эшләнгән монда. Монда инде хәзер мебель генә кирәк була. Яңа микрорайон Төньяк дип аталса да, биредә җылы булачак дип шандыралар. Бүген 74 гаилә яңа фатирлы булды. Тиздән анда сәүдә үзәкләре дә барлыкка киләчәк. Анда безнең бер матур гына күл бар. Ул күлне безнең 20нче елга программага кертелгән общественный пространстволар буенча аны эшләячәк. Без анда матур гына парк булыр дип көтелә инде Алла бирсә. Быел гына Татарстанда 2000гә якын гаилә үй туйларын билгеләп үтәргә өлгергән. Арчаның Төньяк микрорайоны алга табада үсәчәк. Биредә генә дә 200 гаилә социаль ипотека программасы буенча фатир ачкычларын алырга чират тора. 12 ноябрь көнне биредә 130 кешегә исәпләнгән балалар бакчасы ачылырга тиеш. Арчадан Руслан Хисметдинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.
Республиканың иң зур сулыкларының берсе кибәргә мөмкин. Лаеш районындагы Кымлы Кавал күле тирәсендә ниндидер эш башланган. Якын тирәдә яшәүчеләр бу хакта халык контроленә яза һәм законлылыгын ачыклауны сорый. Халык күл кушылдыгы өстеннән юл салмыйлармы дип шикләнә. Нияз Рахман бүген күл буена да барды, экологлардан Кавал халкының борчылуы урынлымы икәнен дә сорады. Берег вот отсюда шел и сюда. Узкое место вот это было и здесь. Самое глубокое место. Павел Мурашко бердәге бакчаларның берсендә яши. Кумлы Кавал күленең бу урынын әнә шулай кысып бетерделәр ди ул. Әле күйөр булса, хәзер кум өеме, агачлар киселгән, табигатькә шактый зыян салынган. Конечно, как мы же слышим. Biz bunu ишеттек, күрдек, эшләр биредә 2 атна элек барды, биредә тракторлар, эскаваторлар эшләде, көчле техникасы, гөрелтесе тора иде. Тик без белмибез бит, бәлки бу юл эшләре планына кертелгәндер. Эш озакка сузылгач, монда яшәүчеләр халык контроленә хат яза, рөхсәтләре бармы? Монда нәрсә ясыйлар? Дип кызыксыналар. Күлдә нинди эш башкарылганын түгел генә әйтүе кыен, әллә чыннан да 2 ярым таштыру өчен юл салалар, әллә инде күлдән кум чыгаралар. Бердә хәзер техника юк, вакыйга урынына экологлар килеп, закон бозу очракларын терки. Урынга килгәндә күлне күмү очрагы исбатланды. Шуннарысын инде законсыз җирне казу һәм күчерү факты да исбатланды. Шул исәптән безнең инспекторлар тарафыннан хәзер административ расследование кузгатылды. Хәзер табигатькә зыян салу буенча 3 мадда нигезендә эш кузгатылган. Экологлар хәтта күл янәшәсендә кизү тора. Белгечләр сүзләренә караганда төп проблема зыян салучыларның эзенә төшү. Лаеш районы исполкомына, полиция хезмәткәрләренә һәм дә инде комитет биоразнообразия без запрослар җибәрдек. Аларның җавапларына карап, инде кемгә бу эшләрне арып бару кирәк иде, шуларны исбатлаячакбыз. Кумлы Кавал күленең озынлыгы 4 чакрым һәм ул кечкенә сулыклардан тора, ләкин монда башкарылган эшләр аның экологиясенә зыян сала. Хәзер төбе тамыры белән актарылган агачлар, казылган яраларны күп тәртипкә салырга тиеш. Гаепләрнең эзенә төшкән очракта аларга 200 мең сум күләмендә административ штраф яный. Лаеш районыннан Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Советлар чиры тәҗрибәсен кайтару мәле алданудан качарга теләүме. Бүген Казанда халыкны борчыган мәсьәлә отышлы бәягә торак алу турында сөйләштеләр. Трак кооперативы хакында. Совет кешеләре моны хәтерлидер. Хәзер федераль кануннар мондый төр йортларны төзәргә рөхсәт итә. Инде Казанда гына да 2 урында йортлар калыккан. Менә ул Казанда төзелеп килүче яңа төр трак кооперативларының берсе Казан федераль университетының профессорлары һәм укытучылары өчен махсус төзелгән. Нәтиҗәдә берничә шул рәвешле урамда барлыкка килгән. Иң мөһиме ул шәһәр эчендә үзәккә моннан 15-20 минутта машинада барып җитәргә мөмкин. Йортлар инде монда 100%-ка әзер, барлыгалар 4 типта, шуның икесе минем артымда. Менә бунысы беренче катлысы 100 квадрат метрлы, 2 катлы йорт 150 квадрат метрга исәпләнгән. Ягъни профессорлар, укытучылар хәтләнеп үз җирләре белән, гаиләләре белән биредә яши алачак. Монда барлыгы 130 йорт ут су кергән, ел ахырында газ булырга тиеш. Университетта барлык теләгән кешеләр үзләренең гаризаларын тутырдылар. Шуннан соң документлар җыярга кирәк иде. Ул иң киме 5 ел эшләргә тиеш кеше. Нәрсә соң ул трак кооперативы? Бүгенге федераль канун нигезендә аны бушлай федераль җирләрдә оештырырга мөмкин. Йортны ничек салырга, барысында кооператив әгъзалары үзләре хәл итә. Ләкин монда проблемалар әле шактый, мәсәлән, кануннар эшләнеп бетмәгән. Поэтому обсуждаем с вами, коллеги, сегодня несуществующее дело. Дәүләт депутатлары, сенаторлар әйтүенчә, кооператив оештыруны түгел билгеләгән кануннар юк ди. Яңа дәүләт программасын төземәкчеләр. 1,5-2 года, на самом деле, это очень оптимистичный сценарий. Дәүләт программасын кабул итәр өчен кимендә 2 ел кирәк. Безнең совет чиры тәҗрибәсе бар. Бу документ ачык һәм контрольдә тотыла торган булырга тиеш. Трак кооперативына кергән кеше җир белән идарә итә ала, ләкин аңа хуҗа була алмый, ул пайчы. Это решит проблему очень много. Кооператив оештыру күп гражданнарның проблемасын хәл итәчәк. Бу бит ипотека түгел. Хөкүмәт бушлай җир бүлеп бирүдә, коммуникациялар сузуда, ташламалы кредитлар белән ярдәм итәчәк. Җир бушлай һәм кооператив әгъзалары йортларны үзләре төзетә икән, тракның бәясе дә кыйммәт булмаячак. Фатирны өлешеп түләү схемасын катлауландыргач, трак кооперативының әһәмияте артачак диләр. Ул күпкә ышанычлырак. Казанда әлегә 2 трак кооперативы гына бар. Перспектива, я думаю, расширение. Татарстанда мондый төр трак төзү мөмкинлеге зур. Әйтергә кирәк, бу мәсьәләдә кануннар язу белән артта калдык. Трак кооперативы базардагы мөмкинлекләрне үстерәчәк. Халык ышанычлары кануннарны җайга китергәч, трак кооперативларын булдыру бермә-бер җиңеләер дип көтелә. Һәм инде Казанда да, Татарстанда да менә шушындый трак кооперативы рәвешендә салынган йортлар, күп катлы йортлар бермә-бер
артыр дип ышанасы килә. Аза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Сәламәтлек саклау учреждениеләрен төзекләндерү дәвам итә, табибка чиратлар бетми. По узким специалистам у нас всегда была проблема. Тар белгечләр җитмәү проблемасын ничек хәл итәргә җыеналар? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Кунак-ашы кара-каршы. Казанда Япония мәдәнияте көннәре ачылу тантанасыннан Райля Вәлиуллина. Татарстан икътисады быелның 9 айында федераль бюджеттан 60 миллиард сум акча җәлеп иткән. Республика 24 дәүләт һәм 8 федераль максатчан программасында катнаша. Бу мәгълүмат бүген Федерация Советы әгъзалары һәм Дәүләт Думасының Татарстаннан сайланган депутатлары катнашында узган киңәшмәдә игълан ителде. Ул Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин рәислегендә Казанның авиация заводында узды. Депутатлар заводта барган үзгәрешләрне дә карады. Сүз Татарстанның илкүләм 12 проектта катнашуы турында бара. Большие средства предусмотрены на реализацию национальных проектов. И у нас немножко пока мы в недоумении, поскольку субъекты Российской Федерации, Республика Татарстан в частности, на многие проекты не может претендовать, поскольку мы не реципиенты, а доноры. И думаем, что в нормативных документах, реализующие эти нацпроекты, отрегулировать этот вопрос с участием депутатов Государственной Думы и сенаторов. Бүген Мәскәүдә Россиянең хөкүмәт комиссиясе утырышында да шул хакта фикер алыштылар. Анда Татарстан премьеры Алексей Песошин катнаша. Һәр гаиләнең тормышын яхшырту Владимир Путин юлламасында билгеләнгән 12 яңа проектның максаты шул. Сыйфатлы юллар, торак, туучылар санын арттыру, белем бирү системасы һәм башкалар. Хәзер төбәк вәкилләре аларны гамәлгә ашыру өчен бурычларны билгели һәм финансларны саный. Көн тәртибенә чыгарылган мәсьәләләр арасында транспортны заманчалаштыру, энергетика, сәламәтлек саклау тармагында яңа проектлар бар. Ил президенты билгеләнгән проектларын тормышка ашыру өчен рекордлы 5,5 триллион сум акча кирәк булачак. Татарстанда терапевт бер тәүлектә, айрым белгечләр бер атна эчендә кабул итәчәк. Шул ук вакытта пациентны карау өчен бирелгән вакытны арттыру күздә тотыла. Сәламәтлек саклаудагы үзгәрешләр хакында бүген министр бәян итте. Республикада медицина хезмәтенең сыйфатыннан канәгать кешеләр саны 3тән 1-гә арткан. Моның сәбәбен министрлык хастаханәләрне төзекләндерүдә һәм пациентларга карашны үзгәртүдә күрә. Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Әлмәтнең 3нче сырхауханәсе тулы модернизация курсын уза. Эчке һәм тышкы яктан төзекләндерелә. Моңа өстәп 36 миллион сумга җиһаз алалар. Яңа аппарат флюорограф, маммограф, сөякләрне тикшерү аппараты, монда аппараттары безнең Әлмәттә берәү генә, республикада икәү генә. Шул вакытта ике үзе аппараты. Бу эшләр хезмәт күрсәтүне сыйфатлырак итәргә, чиратны бетерергә тиеш. Сырхауханәдә тар белгечләргә эләгү вакыты хәзер 2 атна, элек айга сузыла торган була. Раньше в очередях стояли. Элек чиратларда озак утыра идек, хәзер тиз язылабыз, талон алабыз да керәбез. Президент карары буенча узган ел республикада амбулатор сырхауханәләрне төзекләндерү программасы кабул ителгән иде. Ул 2 елга исәпләнгән, бүгенгә 189 объектның 55%-ында эш тәмамланган. Өстенлекле юнәлеш онкология кластерын үстерү планда балалар клиник хастаханәсе каршында онкология, гематология һәм хирургия үзәге төзү. Онкология диспансерының Әлмәт һәм Чаллыдагы филиалларында радиология үзәге булдыру. Шул вакытта тор белгечләргә чират. Халык контрольне язучыларның 40% табибка эләгә алмыйбыз дип зарлана. С этого года мы готовим. Быелдан андый белгечләрне университетны тәмамлауга әзерли башлыйбыз. Ординатурага квоталарны арттырдык. Икенчедән хезмәтләр үзәкләштереләчәк. Мәсәлән, лор хезмәтен Мәскәү һәм Идел буе районында күрсәтәчәкләр. Сырхауханәдәге табибка килеп юллама алып барырга гына кирәк булачак. Бу проблема һәр районга һәм төрле белгечләргә карый. Әйтик, бүген тыш табиблары җитмәүне хәл итәсе бар. Практически 90%. Стоматология хезмәтләренең 90% шәхси клиникаларда күрсәтелә. Тыш табибларының күбесе дәүләтнекеннән шәхси клиникаларга күчте. Бу хезмәтне дә республика стоматология сырхауханәсе базасында үзәкләштерүне күздә тотабыз. Сырхауханәләрне төзекләндерү буенча 2 еллык программа төгәлләнә, шартлар яхшырды. Хәзер дустана хезмәт күрсәтү стандартын җәелдереп, аерым авыруларны дәвалый торган үзәкләрне көчәйтү көн кадагына чыга. Гөлназ Сайфетдинова, Филиза Хамидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Россияда саяси зұлым құрбанларын еске алдылар. Гадәттәге 30 октябрьдә Сталин кулы шаузганнар һәм аларның балалары һәйкәлләр янында очраша. Күпләрнең күз яше инде күптән кипкән. Хәзер иң мөһиме тарихны кара битләре кабатланмасын өчен ул фаҗиганың сабагын аларга кирәк диләр. Бүген еллар буе халык дошманы балалары дип йөртелүчеләр башта Казанның Архангель зиратында, аннары Ленин бакчасында һәйкәлгә чәчәкләр салды. Бүген Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев Кремльдә Япониянең Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Тойохиса Кадзуки һәм аның хатыны белән очрашты. Алар башкалага Япония көннәре ачылышына килгән. Минтимер Шәймиев кунакларны Яңарыш фонды эшчәнлеге белән таныштырды. Очрашуда алар ике арадагы икътисади мөнәсәбәтләрне ныгыту хакында да фикер алыштылар. Проекцияләрдән торган шоу рәссам һәм нәкышчеләр күргәзмәсе. Һәм булар барысы да Казан Кремлендә. Бүген Татарстанда Япония мәдәнияте көннәре башлану уңайыннан шундый тамаша тәкъдим иттеләр. Аны Раиля Вәлиуллина күреп кайтты. Уртада япон сугышчысы. Ул бер сугыда диварны җимереп төшерә. Тик монда сугыш бармый. Татарстанда Япония мәдәнияте көннәре бу. Кремльнең манеж залында Сакакура Кацуминың шоу төркеме тамаша күрсәтә. Ачык йөз һәм ихлас елмаю Япония рәссамы Хироко Кудзуки иҗатташ дуслары белән күрешә. Ханым рус мәдәнияте белән мавыгып, катлаулы икона ясау серен үзләштерә. Күргәзмәгә үз хезмәтләрен алып килгән. Казанская икона. Бу Казан изге ана иконасы аның Россия халкы өчен нинди әһәмияткә ия икәнлеге турында беләм. Икона белән бәйле риваятләрне дә күп ишеттем. Шулай итеп, миндә дә шул иконаны ясау теләге уянды. Шамайлар һәм иконалар бер бина эчендә. Япония һәм Россия рәссамнарының хезмәтләрен бергә тәкъдим итү ике ил арасындагы мөнәсәбәтләрне тагын да ныгытыр дип ышана оештыручылар. Сәнгать теле уртак аралашу чарасы булуын Владимир Попов та искәртә. Күргәзмәдә аның шамайлары тәкъдим ителгән. Вообще-то миротворец. Мин тынычлык саклаучы каллиграф. Хезмәтләрем чит илдәге 20-дан артык күргәзмәдә тәкъдим ителде. Чара ике як эчендә истәлекле вакытта үзе Россиядә, хәзер Япония елы бара, аларда Россия елы. Япония мәдәнияте көннәре кысаларында Россиядә 400-дан артык чара уза. Бүгенгесе исә аеруча мөһим. Чара мәдәният кенә түгел, сәнгать, эшмәкәрлек, мәгърифәт өлкәләрен дә кулашлый. Япония мәдәнияте белән якыннанрак Казанлылар 10 ноябрьгә кадәр таныша алачак. Яшь тамашачы театрында Япония актрисасы Томоми Орита катнашында спектакль тәкъдим ителә. Кинотеатрда исә Кояш чыгышы илендә төшерелгән фильмнарны карарга мөмкин булачак. Раиля Вәлиуллина, Алмазиятдинов, Яңа гасыр каналы. Кеше китә җыры кала дигән сүзләр аның турында. Казанның зур концертлар залында композитор Мирсәет Яруллин иҗатына багышланган кичә үтте. Аның тууына 80 ел булуга башланган. Сәхнәдә Мирсәет Яруллин иҗат иткән әсәрләр яңгырый. Кеше ораториясе татар телендә башкарылды. Әлеге әсәрнең гомумән концерт залларында 40 елдан артык ишетелгәне булмаган. Монда төрле иҗат коллективлары белән бергә Айгөл Хәйри, Ләйсән Айнатуллова, Илгиз Мөхәммәтдинов, Евгений Афанасьев кебек яшь солистлар да чыгыш ясады. Моңлы җырлар дулкынында Мирсәет Яруллин турында хатирәләр дә яңара. Мирсәет Загидуллович ул күпкырлы талантка ия шәхес, ул композитор да, ул менә дигән укытучы да, менә дигән оештыручы да, менә дигән гармончы да. Шуңа күрә без бүген шушы кичәгә шатланып килдек барыбыз да. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Беренче салкыннар килде, спортчыларга бу ничек тәэсир итә? Безнең Рубин командасы кичә беренче быелгы салкында Казан аренада үзенең чираттагы очрашуны үткәрде һәм Спартак белән уртак нәтиҗәгә уйнадылар. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Йөрәкләргә үтеп, күңелләрне канатландыра торган халык сайлаган җырлар. Болгар радиосының 6-нчы милли музыкаль премиясе 8 декабрь Пирамида. Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Динә Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сулейманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Төхватуллин, Филүс Кахиров, Гүзәл Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Карим Тинчурин театры сезне 6 ноябрь 85 яшьлек юбилей көнендә Әмирхан Еникинең сез яраткан Гөләндәм туташ хатирәсе спектакленең премьерасына чакыра. Яшьлекләве 6+. Виталий Агапов продюсерлык үзәге тәкъдим итә. Айдар һәм Алмаз Юнусовлар игезәкләр шоу программасы белән Казанда 15 ноябрь филармоник концертлар залы. Рәхим итегез. Семечки от Мартина. Качество всегда на высоте.
Зачем искать? Пора брать! В марке на Чуйкова Nissan Qashqai в наличии всего от 1 миллиона 49 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Дорогие мои ребятишки, приглашаю вас на новогоднюю елку «Волшебное зеркало Деда Мороза». Приглашаю всех Корстом. Рубин командасы Россия чемпионатының 12-ші турында Спартакны қабыл етті. Ұшырашының шағыштырмаша соң баштануда кеннің шақты салқынлығы да футбол жанатарларын қорқытмай. Ұшырашуда голлар күзетілсе де жеңуші ашықланмады. Ойын Мәскеуден келген қонақларының кескен hüjümләрінен башланды. Қыр хужалары ұйышқан тісте қоршылық көрсәте. Шулай да көп шырақта Спартак футболшылары Рубин қопқасы янда қомынышлар ұйыштырды. Ярыш қырында футбол кескенләшә бара. Бір кемде 10 сатқына оттырға тіләмей. Шулай да голлар кетіріп шығарлық түгел олымлар болмады. Икенче тайында Рубин активлаша бір кескен hüjümдә хәтта байрамен тепкен туп көндәшләр қапқасының штангысына барып тиде. Мәскәү клубы составыннан Дмитрий Камбаров пенальтидан ұста файдаланып исәпне ашып жибәрде. 92-ші минутта Рубин командасында Егор Старокин байраменны алыштырды. Һәм ул уен кырына чыгып 1 минутта үтми Спартакка җавап голы кертте. Нәтиҗә 1-1. Рубинның 11 уенға сузылған җиңелүсез сериясы дәвам итә. 5 ноябрьдә Курбан Бердиев уенчылары алдагы чаршыны Оренбургта үткәрәчәк. Нефтехимик хоккейчылары үз бызында уйнау сериясын уңышлы башлады. Түбән Камыллар тракторны 4-1 исәбе белән җиңеп чыкты. Хәзер өстәл теннисындагы җиңүләр турында. Татарстан өстәл теннисчылары Россия күләмендәге турнирдан медальләр белән кайтты. Оренбургта топ 24 ярышлар үтте. Онда 16 яшькә кадәр һәм 19 яшькә кадәр булган егетләр, кызлар арасында спорт чарасы оештырылган. Парлы төрдә чыгыш ясаучы Казан егете Дамир Әхмәтсафин Мәскәү спортчысы Максим Боков белән алтын медальләр яулады. Кызлар арасында Казан өстәл теннисчысы Арина Слаутина Санкт-Петербургтан килгән Ольга Вишнякова белән берлектә чемпион булып танылдылар. Моннан тыш Арина Слаутина көмеш, Анастасия Васильченкова бронза медальләргә дә булды. Өстәл теннисчыларын тәбрик итәбез. Өлкән яшьтәге татарстанлылар йөзүдә ярыша. Казанның судагы спорт төрләре сараенда республика күләмендәге турнирның финал этабы узачак. Әлеге чара федераль программа кысаларында оештырылган. Онда Казан һәм Татарстанның барлык районнарыннан 150-гә якын катнашчы килер дип көтелә. Гомумән районнарда узган сөйләп алу этапларында 800-дән артык татарстанлы бассейнда көчләрен сынап караган. Финал ярышларының ачылыш тантанасы иртәгә сәгать 11-гә билгеләнгән. Әлегә шундый яңалыклар иде, спорт белән шөгыльләнегез һәм исән сау булыгыз. Исәмсез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Даня Мастер моны чынга ашырыр. Октябрь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Даня Мастер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта. Бөгелмә, Болы, Азнакайда кояшлы 0 градус. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабгада кояшлы, явым-төшемнәр булмый 1 градус җылы. Төньякта Минзәле, Гәрҗә Мензелеевскида урыны белән кар булу ихтимал. Температура 0 градус. Төньяк Көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта аяз һәм явым-төшемсез 1 градус җылы. Болгар, Бош, Прәлидә аяз көн көтелә, явым-төшемнәр булмый. Температура 2 градус җылы. Үзәктә Чистай, Нурлатау, Субайда шулай ук кояшлы һәм явым-төшемсез 1 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә бераз гына җылыта, шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруның ягънашысы ОСМУ-12 компаниясе. Отышлы бәягә 1 һәм 2 бүлмәле фатир сатып алырга ашыгыгыз. Идел елгасы буендагы үзенчәлекле җылыту системасы булган кирпеч йортлар Приволжский трак комплексында. Арсыз килсә шалтыратыгыз 561 08 81. Хотите встречать рассвет из окон своей квартиры, наслаждаться свежим воздухом и прекрасными видами? Тогда вам жилой комплекс «Приволжский». Успейте приобрести квартиру с индивидуальным отоплением в кирпичном доме. Звоните 561-08-81. Башкалабыз Казанда кояшлы, явым-төшемнәр көтелми. 0 градустан 2 градуска кадәр җылы.
Күн батыштан талған жел. Атмосфера басымы түркіміш болғанасының 774 мм тәшкілеті. Қауының шауыштырма шадымалығы 73%. Магнит долқыны күтілмей. Әлігемні шулар, сіздің қауатырышы білән әлбіні шығап отаныштырды. Алда күнәргі соңышылы өтсін, сау болыңыз.